Хайырлы достар. Ауыл фуклар редакциясы бүгін Олуық Мас ауылында қонақта. Бүгінгі героебіз біздің Салават Минневалиев. Салават, хайырлы күн. Неше хәлләрең, неше кәйфләрең? Кәйфләремдә Аллага шөкер, хәлләремдә бүгенге көндә зарланып түгел. Әкрен яшәп ятабыз. Салават, без синең турында бик күп яздык. Бик күп сөйләдек синең турында. Әмма дә ләкин менә әле синең белән минем очрашканым юк иде. Синең белән күптән очрашасым килсә дә, менә Ходай Тәгалә насыйп итте бүген синең белән очрашырга. Әйт әле, үзең белән якынрак таныштырып китсәң иде. Кайда тудың син? Кайсы егете син? Мәктәпне кайда укыдың? Мәктәптән соң кайларда булдың? Сөйлә шулар хакында безгә. Белгәнегезчә инде исемем Салават, Балык Бистәсе районы Олуық Мас авылында туып үстем. Балачагымда төрлечә үтте. Җиңел вакытлары да, авыр вакытлары да күп булды. Үскән о дәврдә инде тормыш үзенең авыр моментлары белән дә искә күбрәк калды дисәм дөресрәк булыр. Чөнки яшьтән әтием белән минем аерыштылар. Тормыш булай гына бармый бит ул. Берсендә гаип тә әйтмим, тормышта нигә хәлләр булмый. Шуңа күрә минем балачагым инде ул ниндидер моңсурак хатирәләр белән искә калды дип әйтсәм дөресрәк булыр. Әбием кул астында үстем дисәм, әтием кул астында үстем дисәм дөресрәк булыр. Әбием инде миңа әниемне алыштырды дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Тормышның авырлыгын, әчсен, төшсен татып үскәнгә Аллаһыма да рәхмәтле, чөнки дөньяның ничек барышын аңлап үсәргә туры килде. Шулай үсеп, Бал Шүкәй мәктәбендә укып, 9 класс укыганнан соң инде мин үзебезнең Балык Бистәсендәге агротехник колледжына укырга кердем. Аны укып бетереп инде уңышлы гына тәмамлап, армия сафларына алындым. Армия сафларына бик барасым килде, үзем теләгем белән бардым. Яхшы гына аннан хезмәт итеп кайттым. Шулай итеп тормыш дәвам итте инде. Авылда каласым килмәде. Шәһәргә китеп эшләргә урнашырга теләгем зур иде. Аллаһ Тәгалә аны насыйп итте, төзелеш өлкәсенә барып урнаштым. Анда яхшы гына эшләдем, тормыш бит кәлтәсез булмый. Бер эштә генә эшләргә туры килмәде. Төзелеш өлкәсендә тракторчы булып эшләргә туры килде. Аннан соң яңгын сүндерү машинасында водитель булып эшләргә туры килде, машина йөртүче булып. Шулай итеп тормыш дәвам итте. Аннан соң инде шулай яши торгач, төрле авырлыклар белән Аллаһ Тәгалә насыйп итте намазга басырга да, ярдәм мәчетенә җомгага йөри башладым. Анда инде бөтен Россиядән җыелган сукырлар белем алалар. Шунда яшь балаларның, сукыр балаларның Коръән укуларын күреп, үземә шундый башыма фикер килде. Без үзебез сәбәп эзлибез, үзебезгә булдыра алмыйбыз, моны эшли алмыйбыз дип. Бит ниндидер мөмкинчелекләре чикле булган балалар дагы Коръәнне суырны ичеп, ятлап өйрәнәләр дигән уй килде. Менә шуннан соң инде Аллаһ Тәгалә мине үзе сизми дә калдым намазга басуымны. Шуннан намаз укый башладым инде. Әлхәмдүлилләһ, бу мискендә намазда. Яшь чакта инде генә ситуациялар булмый. Йөргән кызларым да күп булды. Ләкин менә үзем намазга баскач, ничектер аларны да ялыктан күрәсем килә иде. Ләкин ашыгыч булгандыр, инде тәкъдир шулай булгандыр. Аллаһ Тәгалә менә хәерлесен насыйп итте. Абыйсын күп кенә еллар белгән булсам да, сеңлесен белми идем. Мәрьямның бүгенге көндә тормыш иптәшем белән танышырга туры килде. Аның белән ел ярым йөргән дәврдән соң өйләнәсе дә булыр дип Мәскәү өлкәсенә эшкә чакырдылар. Шунда акчалар эшләп кайтып булмасмы, өйләнергә дә кирәк дип Мәскәү өлкәсенә эшкә китәргә уйладым. Яхшы гына барып урнашып эшли башладым. Шуннан чиратлашып ял итәргә кайтып киләдер. Миңа да чират җитте. Интернет аша Казан ягына кайтучы машина таптым да инде. Аның белән хәбәрләшеп, үзебезнең шул туган якка Мәрьямне сагыну кеше, туганнарны сагыну кеше инде бик ашкынып кайтасым килде. Ләкин шулай язган булган инде күрәсең. Юлда кайтканда кайтып, исән-имин кайтып җитәргә
насип булмады. Нижний Новгород өлкәсендә машина юл һәлакәтенә очрап, 6 тапкыр әйләнеп, менә бүгенге көндә позвоночныйга зыян килеп, бүгенге көндә инде коляскада яшибез. Тормыштан тәм табып, яшәүдән ям табып тормыш дөньяга килгән икән. Без яшәргә тиеш, нинди генә халәттә булуга карамастан, тырышып, тырмашып, авырлыкларга бирешмичә була, төрле көн, тешне кыскан көннәрдә була. Ләкин Аллаһ Тәала бәрбер үз юлында булганнарга сабырлыгын бирә. Аллаһ Тәаладан сабырлык өмет итеп, алга таба яшәргә тырышабыз. Рәхмәт Мәрьяммә, әтиемә, якыннарыма, дусларыма. Шул. Дусларым дисәң. Салават, бит о дусларлар авыр вакытасын алайм. Ярахат чакта ул дусларсыз да үтә, ул дуслар белән дә үтә ул вакыт. Дусларыгыз күбәйдеме, әллә әзәйдеме менә бу вакыйгадан соң? Дөресен генә әйткәндә, шушы вакыйгадан соң Аллаһ Тәала бөтенесен әйләндереп каплагандай булды инде. Кемнәрдер, күпмедер дусларым читләштеләр, күпмедер дусларым яңадан ныгыдылар. Яңа шушы һәлакәттән соң инде яңадан яңа дуслар да пәйда булдылар. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә дә ярдәм итеп торалар. Сеансларыма, массажларыма да финанс ярдәм белән булышалар. Мин аларга бик рәхмәтле. Бөтенесен менә Аллаһ Тәала үз урынына куя икән. Мин шуңа инандым. Менә әнием дисәң, Салават, әниеңез белән аралашасызмы соң менә? Әниең синең хәлләреңне белергә киләме, әллә ничегрәк сезнең ситуация? Әйтеп үткәнемчә, инде тормышта нинди генә ситуациялар булмый, шуңа күрә мин беркемгә дә гаип та ачу да сакламыйм. Күңелем чиста, әнием белән дә бүгенге көндә аралашып торабыз. Нишәтәсең бит, тормыш без дигәнчә генә бармый. Ул вакытта шулай килеп чыккан. Берничә апта булмый, аның үзенең гаиләсе. Без аның белән хәбәрдә, килеп хәлләрен дә шалтыратып та тора. Аралашабыз әнием белән. Аралашасыз. Ачу сакламыйсыз әниегезгә? Юк, анда ачу саклый торган. Салават, намазлар укыйм дисез. Намаз укыгач күңелләр чистарынып, пакланып киткән кебек була. Ялгышмасам, менә әгәр тагын мин бу сүзне хак итеп ишеткән булсам, сез шигырьләр яза башлагансыз соңгы араларда. Шигырьләрегез нинди темага? Һәм ул шигырьләрегезне сез кайларга бирәсез, бастырырга, аларны кайдан укып була? Һәм ул шигырьләр, әллә җырлармалар? Нәрсә дип әйтим? Шигырьләрем менә кинәт кенә кайбер көннәрне төнлә йоклый алмыйча яткан чакларым була. Шигырь юллары күңелдә туа башлады, илһам килде дип әйтсәм дә дөресрәк булыр, ялгыш булмас. Шигырьләрем минем нинди темага? Менә тормышның авырлыгы, әчесе, төшесе, мин шуны халыкка аңлатасым килә, менә күңелемдәге булган уйларым минем. Мин аны кайбыракта шигырь дип тә язмыйм. Менә күңелгә килеп шул шигъри юллар, шуларны инде мин телефонымны алып, сразу теркәп барырга тырышам. Менә минем әле бүгенге көндә 20ләп шигырем бар. Әле аларны минем гәҗитләргә дә биргәнем юк. Әле алар үземдә саклана бүгенге көндә. Бәлкем берәр генә куплетын безгә дә бүләк итәрсез. Үтте еллар, акты ярсып сулар. Кая шулай яшьлек ашыкты. Күпкә түгел, бары азга гына. Күчерә алсаң иде вакытны. Яшьлегемнең иде чәчәк аткан, гөлләр кебек матур чаклары, уй хыяллар белән янып йөреп, сизелмичә атты таңнары. Килде бер көн, асты өскә менде, җимерелде барлык хыяллар, билгесезлек үзде үзәкләрне, йөрәк тулы сагыш яралар. 5 ел үтте, әле онытылмый, баштан узган күпме авырлык, намаз сайын Аллаһымнан сорыйм, бирче Раббым ныклы сабырлык. Мин бирешмәм килгән авырлыкка, әле мине өмет яшәтә, алга атлаулары җиңелрәк, булган чакта яхшы терәк янәшә. Тик төш кенә булып калсын иде, күңелләрне телгән ул көннәр, киләчәктә насип булса иде, аягымда йөргән мизгелләр. Амин, шулай булсын иде, Салават. Менә мин икенче килүемдә син мине үз аякларыңда каршы алсаң, әйме. Мин Худайыма бик зур рәхмәтләр әйтер идем. Амин. Салават, тагын бер шундый соравым бар. Мәрьям белән ничә ел яшисез инде сез? Әле Мәрьям белән безнең тормыш кырып яши башлаганыбызга август айында 1 ел гына булды. 1 ел була, әйме. Әлбәттә, инде гаилә булгач, балалар да алып кайтасы килә, әйме. Сезнең ул планда бармы? Ул сүзләр юк, мин үзем балаларны гомумән балаларны яратам. Алла теләсә, үзебез дә өмет итеп торабыз, үзебезнең дә
балалар йөгереп йөрер дип уйлыйбыз әле үзебезнең арада. Әйе, мин дә инде уйлыйм, әгәр дә ул бала булса, сине тагын яшәртеп, яшәтеп, сәламәтләндереп җибәрер. Шулай бит алар бит тик тора торган түгел. Миңа бүгенге көндә Мәрьям бик көчле стимул инде. Аякка басырга терәк булуда да балаларыбызда, балабызда булса әле, ул тагын да миңа көчлерәк стимул булачак инде. Алга атларга тагын да эшебез өчен яши башларга дип әйтсәм дә дөресрәк булыр. Табиблар киләчәккә әзрәк өмет бирәләрме син аякка басып китәргә? Табиблар миңа өметне үзмәскә куштылар инде алар. Өмет сез шайтан гына. Мин шуңа күрә өметемне үзмим. Монда минем травмада инде күп физик күнегүләр эшләүдән тора барса да, шуңа күрә өйдә дә тренажерларымда заниматься итәм, сеансларга, массажларга да йөреп торам. Әле өметемне үзмим. Өметсез шайтан гына. Менә шулай дип әйтәсем килә. Салават, без сиңа чын күңелдән сәламәтлек телибез. Һәм син дә инде безнең тыңлаучыларыбызга, карашларыбызга нинди матур теләкләрдә каласың һәм шуларны җиткерсәң иде. Хөрмәтле тамашачыларга әйтәсем килгән сүзләр: тормышта нинди генә хәлләр булмый, нинди генә авырлыклар булмый. Төшенкелеккә бирелмичә, сынмыйча, сыгылмыйча яшәргә кирәк. Алга таба яңгырлы көннән соң да кояш чыга. Шуңа күрә авырлык сынаулар килгәннән соң да яхшылыгы килә артыннан. Аллаһ Тәгалә әйткән бит: бер авырлыктан соң ике җиңеллек бирәмен дигән. Менә шуны өмет итеп, сынмыйча, сыгылмыйча алга таба атларга, нинди генә авыр хәлдә булуга карамастан. Без дә шулай дип, шундый матур теләкләрдә калабыз. Әле киләчәктә синең җырларыңны без радио, телевидение аша тыңларбыз. Мин уйлыйм, безнең танылган җырчыларыбыз, әле яңа эстрадага килеп кергән җырчыларыбыз да ишетер, күрер бу видеоны бит. Бәлкем синең белән әле алар лентәгә дә чыгырлар. Без дә сиңа уңышлар телибез, Салават. Исән сау булыгыз, гаиләгез имин. Инде әлбәттә сәламәтлек нык булсын киләчәктә. Амин, амин. Сезгә дә Аллаһның рәхмәте булсын. Шулай итеп мине якын итеп килгәнегез өчен үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Гаиләгездә, тормышыгызда гел якты мизгелләр генә булсын. Исән-имин булып барыгыз.